Мөгаллимнәр Аллаһ Тәгаләнең илчесе дисәм, бер дә ялгыш булмас. Беләм, беләм, хәзер мине дин әһелләре ачуланырга да мөмкин, пәйгамбәрләр белән тиңлиләр дип. Ләкин уйлап карасаң, Аллаһ Тәгалә тәкъдиргә язганны җирдә гамәлгә куючы ул да булса мөгаллимнәр. Чөнки балаларның язмышында укытучы әйтеп бетергесез зур роль башкара. Һәм менә бүген безнең кунагыбыз да әнә шундый олуг шәхесләрнең берсе. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Тагын бер атнадан соң сезгә исәнмесез дип әйтү үзе зур бәхет. Күрешүебезгә бик шатбыз. Бүген бездә бик тә хөрмәтле, бик тә мөхтәрәм шәхес. Ул Татарстанның халык укытучысы, Россия гомум белем бирү мәктәпләренең почетлы хезмәткәре Әминова Ләйсән Галиәкбәр кызы бездә кунакта. Исәнмесез, Ләйсән ханым. Исәнмесез, Зәмирә. Сезне күрүемә бик шатмын. Менә мин э, халык язучыларын беләм, халык артистларын, ләкин халык укытучысы белән әле без беренче тапкыр менә шундый тапшыру ясыйбыз. Халык укытучысы ул бит бик зур исем. Менә шушы исемне күтәреп бару ул ниндидер җаваплылык өстиме? Искиткеч зур җаваплылык өсти. Чөнки укытучы үзе үк җаваплы дигән сүз. Син бит кеше өчен, кеше баласы өчен шул кадәр җаваплы. Менә шушы укытучы булып эшли башлаган чагында әнкәйнең бер сүзе искә төшә. Кеше баласы белән эшлисең, кызым, кеше баласын рәнҗетә күрмә. Менә шушы Белем бирү бер әйбер, тәрбия бирү икенче әйбер, рәнҗетмичә аларны яши алу өченче әйбер. Ул бик зур җаваплылык һәм ул җаваплылыкны күтәреп бару бик җиңел түгел. Менә бу өченче пунктка килгәндә, э, бик күп кенә менә әйтик инде сезнең коллегалар менә бу өченче пунктка игътибар бирми. Сез менә беренче кеше менә шушындый әйбер ишетәм әле мин укытучыдан. Бу зур әйбер. Менә э, сүз башыннан без гомумән башта бала чак, туган яктан башлыйбыз бит инде, бит. Сезнең сөйләш телен, сөйләм телегездән сез Актаныш ягыннан икәнегез аңлашыла. Сез Актаныштанмы? Мин Актаныштан. Иске Сәфәр авылыннан. Иске Сәфәр. Әйе. Балачак турында, үсмер чак турында, гомумән гаилә турында сөйләгәндә, минем күземә Замирә, күз алдыма өч күренеш килә. Алар өчесе дә минем өчен, безнең биш бала өчен бик тә кадерле кешеләр. Әткәй, әнкәй, апа. Аңлаучыларга җайлырак булсын өчен апаны мин әйтеп кенә үтәм, ул әнкәйнең апасы, ул гомер буе безнең белән яшәде. Нишләп алай? Хәзер ул турыда әйтермен. Ә менә шушы өч күренеш, аның беренчесе атта әткәй белән аркага арка терәп, иртән кояш чыкканда печәнгә бару. Сез шундый матур табигать, менә хозурлык. Һәм әткәй, аннан безнең бөтен истәлекләр җыр белән бәйле. Әткәй әкрен генә җырлый. Яшь наратлар көен җырлап үттем, көмеш кыңгыраулы фаратта. Менә күз алдына китерегез, үзен үзе белә башлаган бала, зәңгәр күк, кошлар сайрый, яшел печән түшәлгән һәм бәхет өчен тагын нәрсә кирәк? Арканы торып барга әти бар. Билгеле. Ә икенчесе кышкы озын кичләр белән бәйле. Бәләкәй як, сез инде авылда үскән үзегездә олы як бар, бәләкәй як бар бит инде. Олы якта әткәй үз эшен эшли, бәләкәй як, э, әнкәй, әнкәй өстәл янында китап укый. Апа, менә шул мин әйткән апа, бәйләм бәйли. Ә без балалар утырганбыз да, я җөн язабыз инде ул чагында шулай, я каурый сыдырабыз. Әнкәй китап укый. Ул чагында телевизор юк. Аяз Гыйләҗевның җомга көн кич белән, Аяз Гыйләҗевның ул язгы карваннар. Кычкырып укый инде ул. Әйе, мәхәббәт һәм нәфрәт турында хикәят ул Мәүлига минем төшләремә керә башлады. Аны укыганнан соң. Һәм өченчесе, менә шушы әнкәйнең апасы апа белән бәйле. Менә ул тәрәзә каршына утырган, әкрен генә сепарат аерта. Кул сепараты бит инде һәм җырлый. Йөрәк сөрен. Давылларга очты ал яулыгым. Менә шушы өч кешенең назын, теге озын-озак балачакта әйтә бит Мостай Кәримнең кендеге. Мин ике әнинең назын тоеп үстем дип. Без дә менә шушы өч кешенең, ә аерым әйткәндә, әнкәй белән апаның назын тоеп үстек. Искиткеч матур балачак булды. Ә апаны әйтеп китимме? Әйе, менә апагыз ул ничек менә сезнең белән яши башлады? Ул бит инде э, апа ул бит инде әниегезнең сеңлесе ияреп килде. Бу ничек булды ул? Әйе. Безнең без Сәфәр авылы безнең әнкәй э, ягыннан бабайлар авылы. Һәм без әнкәй ягыннан. Һәм безнең бабакай авыл мулласы Шәйхәйдәр мулла. Һәм хәзер дә әле бабакай никах укыган кешеләр бар. Э, һәм аларның әбекәй белән икесенең 12 балалары туа. Бер-бер артлы туалар һәм 12 баладан өчәү үсә. Аның да берсе 36 яшендә үлә, дүрт баласын калдырып, һәм апа алтынчы бала, Мәкнүн апа, һәм әнкәй Мөҗәллия 12 бала. Апа белән шул вакытта микән, соңрак микән, апа белән әнкәй вәгъдә бирешәләр бер-берсенә. Менә без икәү генә калдык, ике бөртек, без ташлашмабыз диеп. Апа сугышка хәтле кияүгә чыга. Һәм баласы төшә. Кайнатасы усал гына була инде. Һәм ире сугышка киткәч, түзәлми, кайта. Һәм шул китүдән, шул кайтудан ул безнең белән яшәп кала. Ире сугыштан кайта, сорап килә, кире кабат кайтуын. Ләкин, беләсезме, була бит шундый гаиләдә серләр. Аңа табу салынган иде. Без белмибез, нәрсә өчен ул кире бармаган анда. Ул анда кире кайтмады һәм безнең белән яшәп калды. Һәм гомер буе аны бөтен тирә күрше, авыл кешеләре һәм туганнары аны абыстакай дип олыладылар. Шуңа күрә мин абыстакай дип сөйләргә дә мөмкинмен. Ә без апа дидек. Сез шундый зур мәхәббәт белән искә алып сөйлисез сез аның турында. Ә гаиләдә менә әтиегез аны ничек кабул итте? Ул барыбер дә ничектер өченче кеше, яшь гаилә өчен чит кеше кебек бит инде ул, бер караганда. Менә әтиегез ничек кабул итте дигәннән, алар әтиеңне ничек кабул итте дияргә кирәктер инде монда. Чөнки әткәй Мөслим районы, Сикия авылы кешесе, сугыштан кайта, сугышта Суслангерда була әткәй, бик күп авырлыклар күрә. Әйе, сугыштан соң инде Украина һәм Япония. Һәм кайту белән аны финанс бүлегенә тикшерүче итеп эшкә алалар. Сугыштан кайткан әткәй бик чибәр, матур кеше, русчасы әйбәт һәм бик грамоталы кеше. Һәм алалар, 51 елда ул ул чагында Калинин районы, әнкәйне күрә почтада. Әнкәй ул чагында, әнкәй сугыш вакытында тракторда эшли. Менә монда әйтеп үтим әле. Без бер-ике атна элек кенә Болгарга бардык апамнар белән. Анда трактор бар. Өсте дә ачык, асты тимер, әйе. Без менә шул тракторны кочаклап еладык. Әнкәй 15 яшендә тракторда эшли башлый. Аның мин белгәндә инде аяклары бик нык авырта иде. Һәм ул гомер буе яңадан таяк белән шушылай йөри иде. Менә шу тракторда эшләү сугыш чорындагы кавырсыны да катмаган яшь бала бит тракторда эшли. Ә сугыш беткәннән соң инде аны элемтә бүлегенә җитәкче итеп чакыралар. Анда ни кием юк, җүнле башлы, салкында. Әйе. Көз, язмы, шулай. Искиткеч. Ул турыда кыйссалар бик күп, хәзер сөйләп утырып булмый бөтенесендә. Һәм әнкәй элемтә бүлегендә эшли башлый, бабайдан сорый. Әткәй, мин нишлим дип. Әткәй әйтә, бабасы әйтә, бабай әйтә, әтисе. Кеше белән эшли торган кызым, эш кызым. Кеше белән уртак тел табасаң, риза буласың. Һәм әнкәй гомер буе элемтә бүлеге начальнигы булып эшләде. Әткәй гомер буе район финанс бүлегендә өлкән ревизор булып эшләде. Менә 35-40 ел алар профессияләрен алыштырмадылар. Һәм менә шушында 51 елда әткәй кайта, әнкәйне күрә. Бетте, гашыйк та була. Һәм 52 елда алар өйләнешәләр. Һәм әткәй безнең Зәмирә йортка керә. Авылда мин йортка керүче башка кешене белмим. Һәм әткәй йортка кергәндә 25 ел урын өстендә инде ятучы әбекәй була, бабакай була. Менә шушы абыстакай апабыз була. Менә шушы йортка әткәй килеп керә. Ә апа алайса ничек кабул итте соң менә? Менә ул бит инде йортка кергәч бит инде төрлечә кабул итергә була. Менә беләсеңме, без хәтта без белмәдек бәләкәй чагында, бәләкәйрәк чагында мин болай белә идем. Кешеләрнең әбекәйләре карт, нигә безнең, мин апаны бит әле әбекәй дип аңлыйм башта. Кешеләрнең әбекәйләре карт, безнең апа нигә яшь микән? Чөнки бик яшь булган бит инде барыбер безнең белән яши башлаганда, әйме? Шулай дип уйлый идем. Ләкин мин әткәй белән апаның, алар икесе дә бәйсез кешеләр иде. Алар бер-берсе белән беркайчан талашмадылар. Ләкин чөкердәшеп сөйләшү дә бәлки булмагандыр. Күп әйбер әнкәй аша да булгандыр. Тыйнаклык инде барыбер. Әйе, әнкәй безнең урталыкта. Менә Галиәкбәр шулай дип әйтте абыстакай. Әткәй әйтә, абыстакай шулай дип әйтте Галиәкбәр. Менә ике якның да, чөнки дөньяны алып бара әткәй, дөньяны алып бара өйдә апа. Апа безнең инде 38 яшьтә эштән туктый. Менә эштән тулысынча балаларга, тулысынча балаларга. Ул сугыштан ире кайта бит аның, сорап килә. Бәлки ул яңадан аның белән очрашмас өчен әллә эштән туктады микән дибез, чөнки басма, басмада алар эшкә барганда, кайтканда очраша торган булалар. Бер үк басма аша йөрисең бит инде эшкә. Шулай, шулай. Менә мин аны, апаны аңлау миңа үзем 60-ка җиткәндә генә килде. Һәм менә Йөрәк сере, Әлмәтләр куйган Йөрәк сере спектакле менә шушы апага Абыстакай дип атала бит әле ул. Исеме Абыстакай. Менә апаның җанын беткәнче аңлау шул вакытта килде. Әнкәйне аңлау, әткәйне аңлау, апаны аңлау. Һәм менә йөрәк шундый сызып куйды, без шуларны аңлаган чагында, аларга хөрмәтне күрсәтер чагында алар инде дөньядан киткән иде. Әгәр дә безнең өйдә апа булмаган булса, безнең әнкәй белән әткәй бер үк эштә андый дәрәҗәгә җитешмәсләр иде, чөнки әгәр дә республикада ничәдер орденлы почта хезмәткәре бар икән, аның берсе әнкәй. Мин әнкәйне хәтерлим, мин 7 класста идем. Әнкәй Казанга барды әткәй белән почет билгесе орденын алырга. Әнкәй кайтты да, абыстакай, бу синеке, диде. Орденны ул апага бирде. Менә аның рәхмәте шушы иде. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Эфирда Әй язмыш язмыш тапшыруы. Шундый матур э, сөйләшү бара безнең. Кунагыбыз Татарстанның халык укытучысы Ләйсән ханым Әминова. Э, Ләйсән ханым шунда шундый да үзенчәлекле бала чагы һәм әти-әниләренең гаиләсенең язмышы турында сөйли. Чыннан да ул тәрбиядән дә киләдер. Бер гаиләдә менә шушылай итеп дус тату булып яши алу. Ир һәм хатын янында хатынның туганы бер дус тату булып яши алу. Ул э, гаиләдән килә, ул әби-бабайдан килгән тәрбия, туганлык э, җепләренә, туганлык элемтәләренә карата булган хөрмәт тә бит ул. Шулай бит. Һәм алар гомер буена шулай гомер ахырына кадәр бергә яшәделәр. Шулаймы? Әйе, менә э, ул гомер ахыры турында сөйләгәндә, без дүрт кыз, дүрт кыз һәм бер малай үстек. Олыбыз безнең абыебыз, Сыр журналистлар союзы члены иде абыебыз. Бик тә белемле иде. Аннан 45 яшендә ул дөньядан китте. Йөрәк белән. Ул чагында ул колхоз председателе булып эшли иде, колхоз рәисе булып эшли иде. Ул бик авыр булды. 97 елда безнең әткәй дөньядан китте. 99-да абый дөньядан китте. Абыйның кайгысын әнкәй белән апа күтәрә алмадылар. 2000 елда җәй көне июнь аенда апа китте. Ноябрь аенда әнкәй китте. Бер-бер артлы. Апа 86 яшендә китте. Әнкәй 72 яшендә. Менә бер-бер артлы аларның нәрсә теләделәр үзләренә шул, бергә яшибез, бер-беребезне ташламыйбыз диделәр. Хәтта дөнья, теге дөньяга киткәндә дә, э, мәңгелеккә киткәндә дә алар бер-берсеннән әзгә генә аерылып Чөнки әниегез бит әле яшь булган, 72 яшь бит инде ул, алай теге зур э, өлкән, алай ук зур яшь тә түгел дип әйтәсең. Күрәсең менә. Абыйның хәсрәте. Абый хәсрәте, бала хәсрәте. Безнең апа да абыйны шул дәрәҗәдә ярата иде. Һәм әнкәй дә. Ул бердәнбер ир бала. Ул безнең бөтенебезгә дә яңадан таяныч булырга тиешле кеше иде. Әнкәйләр үзләре дөньядан киткәчтен алар шушы таянычны югалттылар. Әнкәй ул апага шул хәтле абыстакай диеп кенә карый иде әнкәй, әйме? Ул гел әйтә иде, апагызга сүз әйтә күрмәгез. Ә, апа киресенчә, әнкәгезгә сүз әйтә күрмәгез. Һәм без менә апа үлгәч, сандыгыннан безнең аларга җибәргән открыткалар чыкты. Элек бит бәйрәмгә открытка җибәреше инде. Һәм шул открыткаларга без язганбыз гел кадерле апа баш хәрефтән, аннан гына әткәй-әнкәй. Менә апага хөрмәтне безгә шушылай тәрбияләгәннәр. Ә апа үз чиратында әнкәй-әткәйгә шушылай тәрбияләде. Ике бармак арасына ит үсми диделәр безнең. Апа да әнкәй дә гел. Шулай, шулай. Без аны үзебезгә девиз итеп алдык. Шулай, шулай. Менә туганлык апаны юкка гына абыстакай димәгәннәр бит. Ул бөтен балаларның, бөтен э, кеше өчен ул абыстакай булган. Сезнең э, укытучы булып китүегездә э, шулай ук аларның өлеше бардыр миңа калса, шулаймы? Кайдан менә сезнең Менә әнкәйнең шул хәтле китап яратуы. Әнкәй почтада эшләде. Безнең өебезгә ул чагында татарча чыга торган бөтен газета, журналлар кайта иде. Аның өстенә Работница, Крестьянка, Башкортстан кызы, һәнәк тә калмый иде хәтта. Башкортстанның. Әйе, Огонек. Аннары соң товар почтой белән пластинкалар. Джо Дассеннарны, Мири Матияларны тыңлап үстек без. Һәм аннары соң якшәмбе көнне безнең өчен иң рәхәт көн якшәмбе. Ни өчен? Иртән тәмле әйберләр пешерәбез. Э, аннары соң радио тапшырулар. Ә анда Казан сөйли дип башлый, башта башкортның концертын карыйбыз бит инде, радиодан тыңлыйбыз бит инде. Сөйли башта. Спектакль тыңлыйбыз. Әйе, спектакльләр була инде. Җылый, җылый, апа, әнкәй, без балалар менә. Без югыйсә каян белер идек, авыл баласы Әлмәт театрының Луиза Солтановалар, Дамира Кузаеваларны, ул Нәҗибә Ихсановаларны каян белер идек? Казанга беренче тапкыр килгәч, Нәҗибә Ихсанова килә каршыма. Исәнмесез, Нәҗибә апа, димен. Мин, мин аны белгәч, ул мине беләдер кебек тоела менә шунда. Тавышларыннан аера идек без аларны. Менә театр, җыр, ул безнең җанда. Әнкәйләр тәрбиясе. Китап, китап киштәсе. Өйдә безнең башка әйбер булмаска булмаса булмасын, әйме. Китап, әнкәйнең кычкырып укулары. Менә миңа әни сөйлидер, безнең өйдә дә шулай гел китап укыды. Әни безнең китап ярата. Без китап укыдык. Һәм әни сөйлидер, шул мәктәптә укыган вакытта чәй эчеп утырганда аякны бөкләп менеп утырып, шулай бер якты күтәреп, үзем чәй эчәм ди, үзем китап укыйм, үзем көләм ди инде. Дәү әти обедка нәрсәгәдер бик ачуланып кайткан чагы булды микән соң, кызып кайткан чагы ди. Китапны тартып та алды, мич янып тора ди. Мичкә кереп кенә ачты дип. Әни шулай дип сөйлидер. Аннары соң без без чәй эчәргә утырсак, китап укып утыра. Хәзер бит телефонда утыралар, әй бит. Менә әле сез әйткәч исемә төште, без китап укыйдыр. Хәзер дә шулай, мин ашарга утырам, минем каршымда китап була. Китапсыз минем тамагымнан ризык үтми. Әйе. Ул менә чыннан да ул бит үзенә күрә бер культура иде, үзенә күрә китап уку. Китап уку хәзерге балаларда да бардыр димме? Минем олы оныгым китапны бик яратып укый. Укыган балалар бар, укымаган балалар бар. Ләкин элеккеге кебек менә егылып уку, библиотекага барып китаплар алып, Яркәй безнең Илеш район үзәге, шунда барып китаплар алып кайтып укыйдыр идек. Авыл китапханәсендә булмаса. Әйе, әйе. Ул менә китапка булган мәхәббәт, ул бик дөрес әйбер бит ул китапка булган мәхәббәт. Мин ул әйбергә менә кайтар, менә шул культураны кайтару, ул бик әйбәт булыр иде. Бик әйбәт булыр иде китап. Һәм менә укытучы һөнәрен сайладыгыз. Шуннан укытучы булырга каян, каян килде ул менә иң беренче мин укытучы булам дигән әйбер? Укытучы ул безнең өйдә иң зур кеше. Укытучыдан зарланырга ярамый, укытучыны бар тик мактарга ярый һәм безнең өйдә бар тик укытучыны зурлау. Аннары соң мин күп беләм, китап укыгач күп беләм кебек. Минем шуларны бирәсе килә. Мин аны сөйләп тә карыйм башкаларга. Минем менә бирәсе килү җанда. Һәм безгә Минзәлә педучилищесы якын бит. Абый китте сельхоз э, Минзәләгә, сельхоз техникумга. Ә без бер-бер артлы Минзәлә педучилищесына киттек. Ә аннары соң Казан университеты бөтенебезнең дә. Менә шушылай икешәр уку йорты бетердек. Апа белән мин татар теле укытучысы филология факультетында яңадан укыдык. Ә сеңлем белән тагын бер апам география укытучылары. Гаиләдә дүрт укытучы тәрбияләнеп үскән, укытучылар гаиләсе, сезнең мөгаллимнәр гаиләсе. Быел э, Россиядә укытучылар һәм э, остазлар елы дип игълан ителде, ялгышмасам. Менә шушы уңайдан э, сез укытучы буларак нәрсә кертер идегез шушы программага, нәрсә өмет итәсез сез менә шушы, ничек күз алдына китерәсез, бу ел нинди булырга тиеш сез укытучы буларак? Менә бу иң җиңел җавап бирә торган һәм иң авыр җавап бирә торган сорау инде. Чөнки э, менә мин 40 ел эшләдем. Элеккеге чор белән бүгенгене чагыштырганда җир белән күк аермасы бөтен яктан караганда да. Бик зур бәйрәмнәр үткәрәләр. Ләкин анда аерым укытучылар гына чакырыла бит. Ә гомуми күп булган укытучылар, менә бу укытучылар остаз елында, укытучы елында бик нәрсәләрдер, э, ниндидер аларга рәхмәтле әйберләрне ишетәләр микән димен, күрәләр микән димен мин. Алар өчен игътибар зуррак булсын. Игътибарны зуррак булсын иде. Мәсәлән, без авыл җирендә яшәдек бит инде, әйме? Йөртсеннәр иде аларны каядыр берничә көнлек экскурсияләргә. Укытучы остаз елы икән. Алар өчен ниндидер чаралар үткәрсен, беләсеңме? Гади укытучы. Бүген гади укытучының хәлен, хәлең ничек укытучы дип сорасы килә. Мин эшли башлаган чорда, 81 елда, хәлең ничек укытучы дигән мәкалә язган булганмын. Мин аны алып килмәдем инде. Һәм анда мин студенттан соң укытучылык эшенә башлаганда, башланганда гаҗәпләнерлек әйберләрне күргәнмен. Чөнки мине бит бер төрле тәрбияләделәр. Шулай, әйе. Ә мин тормыш белән очрашканмын, мин нәрсәләрдер күргәнмен. Һәм аларның күбесе әле бүген дә үзгәрмәгән икән. Менә ул чагында минем ничек хәлең ничек укытучы дип сорасым килгән. Менә минем бүген дә гади укытучы Хәлең ничек соң синең, укытучы, дип 40 ел вакыт үткән. 40 ел вакыт үткән. Бүген укытучыга игътибар, игътибар, игътибар кирәк. Укытучыны нәрсә бүген борчый? Мәктәпләрдәге гаделсезлек. Укытучыга булган гаделсезлек. Аннары соң мәктәп программаларының еш үзгәреп торуы, укыту программаларының еш үзгәреп торуы һәм таләп тә таләп, таләп тә таләп. Кәгазь эше күп. Кәгазь эшен инде әйтәсе дә юк. Мин шуңа Хаталар өстендә эш дигән үземә калса бик әйбәт драма әсәре яздым. Эх, мәйтәм, шуны куйдырасы иде. Һәм район саен, мәктәп саен шуны күрсәтәсе иде, җитәкчеләргә күрсәтәсе иде, укытучыларга күрсәтәсе иде димен. Менә шул хәтле ачынып язылган әсәр ул минем. Укытучы бит ул мәҗбүри эшли торган эш түгел. Шулай. Ул шул эштән рәхәтлек ала торган эш. Миңа кайчагында әйтәләр, укытучы буларак без сезгә рәхмәтле. Ә мин әйтәм, мин укытучы буларак укучыларыма рәхмәтле. Сез хәтта күз алдына китермисез, укучым миңа күпме рәхәтлек биргән димен. Шулай, яратканга күрә. Ул кайсы хезмәттә дә шулай, әгәр эшеңне яратмаса, аның нәтиҗәсе булмый бит инде. Ә менә шушы укытучыны рәхәтләнеп, ләззәтләнеп эшләсе укытучыны кәгазь боткасына чумдыралар да. Укытырга вакыт та калмый. Укытырга вакыт калмый. Ә укытырга вакыт калмагач, менә монда бәрә башлый ул. Миңа калса, ил җитәкчесенең шушындый ел игълан итүе ул шуның белән бәйледер дә. Укытучының статусын күтәрү. Бәлки. Укытучыга карата хөрмәтне арттыру, укытучының бәясен арттыру, кыйммәтен арттыру максатыннандыр дип уйлыйм. Чыннан да соңгы елларда укытучыга карата хөрмәт, мин үзем балалар кечкенә булгач, әле мәктәптә булгач, еш кына үземнең ахирәтләрем арасында да мәктәптә эшләүчеләр бар. Шундый кайчакта вакыйгалар сөйлиләр. Әти-әниләр класслары белән җыелып укытучыны судка биргәннәр. Икеле куйган өчен, яисә ачуланган өчен, яисә килеп, хәтта укытучыны почмакта тотып алып кыйнаган очракларында. Ни өчен? Хәтта менә күземә яшь тыгыла. Балага кисәтү ясаган өчен генә, ә балага кисәтү дә ясамагач, аннан ничек тәрбиялисең? Кисәтүсез генә булмый. Ул бит бала, ул бит әле акыл белән эш итми, ул балалыгы белән эш итә, кисәтүсез булмый. Без кечкенә чакта укытучының кисәтүен кайтып әйтергә куркадыр, чөнки өстәп тагын эләгәдер әти-әниләрдән. Әйе. Әле син шулаймыни әле дип. Укытучы әти-әнигә әйтмәсә ярар иде диеп, тыныч кына йөреп тора дип, барып ирешмәсә ярар иде. Әйе. Ә хәзер инде укытучының авызыннан сүз чыкмый, шалтырау килеп җитә. Әни менә миңа, әти миңа шулай дип әйтте. Инде дәрес беткәнче әти-әни өштереп мәктәпкә барып җитә. Һәм хәтта менә сөйләгәндә минем бит тамагыма төер утыра. Ул укытучы нишләргә тиеш соң? Менә ул нишләргә? Аңа каршы теге системага каршы бара алмый, әти-әниләргә каршы бара алмый, ә тәрбияләргә кирәк. Һәм шул ук вакытта шул ук әти-әниләр менә мәктәп баланы дөрес тәрбияләмәде диеп, аннары нәтиҗә чыгарып куялар. Ул шул хәтлек менә ниндидер очы кырые булмаган боҗра, бәлкем шул нисбәттәндер. Миңа калса шушында мин җан ачысы белән әйтәсем килә. Әти-әниләр һәр вакытта да укытучылар белән, остазлар белән бер сүздә булырга тиеш. Менә минем экранга карап та шул сүзне, экранның теге ягында карап утыручы ата-аналарга әйтәсем килә. Бәхетле бала шул була һәм тәрбияле бала шул була, әгәр дә аның әти-әнисе укытучы белән җитәкләшсә. Җитәкләшегез укытучы белән. Икегез бер кадакка сугыгыз. Шул чагында сезнең балагыз өчен күз яшегез түгелмәячәк дип әйтәсем килә. Менә мин хезмәт юлымны Богады мәктәбендә башладым. Ул бик кызык булды. Мине башта Питрәч районына билгеләделәр, ләкин әткәй тырышты, мине Актаныш районына кайтардылар. Һәм үз авылыбызга пионервожатый. Мин бит инде 4 ел әткәй-әнкәйләр канат астыннан чыгып яшәгән. Минем кире ниндидер тыюларга бик кайтасым да килмәде бугай. Җитмәсә, апам да ул чагында авыл мәктәбендә укыта башлаган иде, бик көчле укытучы иде шул Бер туган чагында ул. апагыз. Бер туган апам, әйе. Һәм мин Әхсән Шакировичка төшеп киттем. Район мәгариф бүлеге җитәкчесенә искиткеч затлы, зыялы кешеләр иде элек, бигрәк тә. Әхсән Шакирович, мин әйтәм, абый, Абый? абый, мине җибәрегез берәр мәктәпкә. Кайсы мәктәпкә булса да җибәрегез. Минем укытасым килә, чөнки Минзәлә педучилищесында укыганда минем педпрактикам гел бишле иде. Ярар, диде инде бу. Көтәм, көтәм, юк, пионервожатый булдым, 1 сентябрьгә әзерлим. Һәм 31 августта миңа шалтыраталар онодан. Иртәгә Богады мәктәбенә эшкә барасың. Кич әле ул, 31 кич. Мин иртән әткәй мине ат белән илтеп куйды. Ничәнче класс дип сорау да юк, Замира, кара әле, әйме? Әйе. Ничә бала дип тә сорау юк. Һәм минем бик рәхмәтле Богады мәктәбенә, укытучыларга, ата-аналарга. Мин япь-яшь, 19 яшьлек бала. Миңа берәрсе берәр кыен сүз әйтсә, мин бүгенге халык укытучысы дәрәҗәсенә җитәлер идем микән? Алар минем әгәр дә шул вакытта канатларымны сындырсалар. Миңа ярдәмнән башка мин анда бер нәрсә дә күрмәдем. Минем бер әйтә торган сүзем бар, Зәмирә. Әйтергә ярый торгандыр инде аны. Укытучы кем ул дип сорасалар, мин әйтәм, укытучы ул һәрвакыт онытыла тор, һәрвакыт истә тора торган һәм һәрчак онытыла торган җан иясе. Ни алай Башы онытыла торган? аңламый торалар аны, әйме? Әйе, ни онытыла Әйе, торган? һәрвакыт истә тора торган. Чөнки тормышның төрле этабында укытучы әйткән сүз, Әйе. укытучының бер карашы. Менә еллар үткән саен укытучың искә төшеп кенә тора. Гомер буе. Укытучың, остазың, университетта укыткан училищеда яки башкалар, әйме? Һәм һәрвакыт онытыла. Кереп хәлен белергә онытыла. Бәйрәмдә котларга онытыла. Шалтыратырга онытыла. Мин моны табигый итеп кабул итәм. Мин укучыларымнан нәрсәдер көтмим. Ә алар мине миңа киләләр икән, миннән дә ныграк сөенүче юк, билгеле. Аллага шөкер киләләр, Аллага шөкер хәбәрләшәбез. Ләкин мин менә минем кадеремне белмәделәр дия торган түгел. Кабатлап әйтәм, чөнки алар миңа күпме рәхәт минутлар бүләк иттеләр. Күпме минем тормышымны алар ямьләделәр. Бүген менә монда утырам икән, ул укучылар өлеше, укучылар хезмәте. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бик тә кызыклы һәм бик тә үзенчәлекле теманы күтәрде Ләйсән ханым Әминова. Ул Татарстанның халык укытучысы. Бүген бездә кунакта укытучының роле, укытучының статусы. Әлбәттә, һәр бала язмышындагы роле турында әйтәсе дә юк, әлбәттә, ул бик мөһим. Ә укытучының үзенең язмышы турында сүз бара хәзер. Ләкин бер әйбергә игътибар итәсем килә. Гел балаларны да гаепләп калдырып булмый. Бар шундый мөгаллимнәр, кайчакта тел дә әйләнми мөгаллим дип әйтергә, ә киресенчә баланың язмышында чыннан да үчләшү дисеңме, бала белән булышу, андый очраклар белән шәхсән минем үземнең дә очрашканым булды. Менә андыйлар турында нәрсә әйтерсез, укытучы буларак? Менә әйтәсе килгән фикерне авызымнан тартып алып әйттегез, Зәмирә. Бүгенге статусымнан диимме, биеклегемнән диимме, минем укытучыларга әйтер сүзләрем дә бар. Менә булды бит бер ара укытучыларның дәрәҗәсе бик нык төшү, хәзер инде икенчерәк юнәлеш бара баруын. Ләкин укытучы мәктәпкә очраклы килгән кешеләр дә бар. Очраклы килгән укытучылар бар. Бар, бар. Мәктәптә үзебез өчлегә укытып чыгарабыз. Шул балалар мәктәпкә кайта. Кайсыдыр мәктәпләргә баралар. Белеп торасың аны. Эх, бу бала кул астында кем укыр инде дигән уйларыбыз да бар. Һәм кайчагында сөйләшкәндә, апа, бер-ике елга гына укытып торам мин. Бер-ике елга гына укытып торыр өчен мәктәпкә килергә кирәкми. Бүген менә директорга тарификация үтәргә кирәк, әйме? Һәм директор бер-ике елга укытырга риза булган кешене дә мәктәпкә ала. Аңа сүз килмәсен. Җитми бит, кадрлар җитми. Кадрлар юк. Директорын да аңлап була. Әйе, шуңа күрә менә бер директор әйткән әле ата-аналар җыелышында. Ата-аналар шулай сүз куптаргач, кемгә кем килә, шуңа риза булабыз инде дип әйтте ди. Менә ул менә ул бик зур проблема. Тагын бер 5 елдан, 10 елдан мәктәптә укытучы калыр микән, белмим. Ләкин шушы ситуациядән файдаланучы укытучылар бар. Ярар, бүген монда минем белән риза түгелләр икән. Менә Казан мәктәпләрендә яки Чаллы мәктәпләрендә күпме мәктәпкә кирәк укытучы. Мин киттем, Киттем, бардым. бардым. Менә мин киттем, бардым. Ә син 5-тән алгансың икән. Син алып барырга тиеш аны 11 класска хәтле. Бу җаваплылык. Менә үз балаңны тудырдың. Тәрбияләп үстерергә бурычлы бит. Укытучы бит ул һөнәр генә түгел. Ул русча әйтсәк, менә призвание. Менә шушы укытучы Иң беренче чиратта. Иң беренче чиратта. Һәм менә безнең әнкәй белән апа, без дүртебез дә укытучы булгач, без бергә җыелдык исә дә өйдә педсовет була иде. Без кеше сөйләмибез, гайбәт сөйләмибез, күрше сөйләмибез. Ә педсовет әнкәй белән апага без отчет бирәбез. Һәм хәтта алар безнең балаларны фамилияләп беләләр иде. Бу балаң ничек? Бу балаң ничек? Ничек юл таптың? Һәм без менә бергәләп хәл итәбез, бергәләп сөйләшәбез. Бөтенебезнең дә язмын исендә, эшендә төрле укучылар бар. Һәм шулай итеп сөйләшеп утыра торган идек шуны. Әнкәй гел әйтә иде. Кеше баласы. Кеше баласының язмышы белән уйнамагыз. Ул укытучы бит шундый авыр әйбер. Белмисең. Бик зур гөнаһ җыясыңмы син? Бик зур рәхмәт җыясыңмы? Савап җыясыңмы? Хәтта белмисең. Менә еллар үткәчтен укытучыга әйтергә мөмкиннәр. Син шул вакытта шулай идең. Шулай. Менә гөнаһ җыйгансың, әйме? Яки әйтергә мөмкиннәр, мин сезгә шуның өчен бик рәхмәтле, сез шул вакытта шушылай булдыгыз. Ансын да белмисең. Ансы бигрәк әйбәт инде, аның яхшылык эшлә дә суга сал, әйе, халык белмәсә балык белер, балык белмәсә халик белер. Менә ансы да дөрес сүз. Ләкин бүгенге укытучыларга да әйтәсем килә. Бала нинди генә гаиләдә тәрбияләнсә дә, син укытучы икәнсең, бала белән уртак тел табарга тиешсең. Әлбәттә. Тап. Әлбәттә. Менә мин дип сөйләсәм, бәлки, гаеп тә итәрләр. Ләкин мин бала белән укучылар алдында тавышлануны җенем сөймәде һәм мин ул ситуацияне беркайчан да эшләмәдем. Аңгыра, надан дигән укытучылар да очрый. Менә ул укыту, ул алар бөтен укытучыга тап төшерәләр. Шулай диләрмени? Надан икән, димәк анда чөнки, укытучыныкы да. Чөнки менә соңгы арада менә үземә шаһит булырга туры килгән вакыйгада әйтик инде, бит, бу укытучы үзенең вазыйфалары белән, урысчалап әйткәндә, теге злоупотреблять служебным положением дигән әйбер бар бит әле, әйме? Бала, син кечкенә, син миңа буйсынган һәм мин синең белән ничек телим, шулай кыланам дигән әйбер сүз бит бу. Баланың көче җитми. Шулай. Һәм ул буйсынырга мәҗбүр, һәм ул йотып куерга мәҗбүр. Ярый да ул теге әлеге дә баягы ата-аналар барып тавыш чыгара икән, бу очракта инде ул ничектер аңларга була әти-әнине. Шулай бит. Шуңа күрә бик катлаулы система. Чөнки мин хәтерлим, мәктәптә укыганда без укытучылар көненә 1 сентябрьгә монтаж дигән әйбер бар бит инде, әйме, бәйрәмгә. Һәр вакытта да мин дә алып баручы буларак яисә шигырь сөйләргә туры киләдер. Һәм шул сүз нык исемдә калган. Катлаулы, әмма мактаулы хезмәт дигән әйбер. Менә шул бәләкәйдән истә калган. Бу хезмәт чыннан да бик катлаулы, ләкин шул ук вакытта бик мактаулы хезмәт бу. Мактаулы. Менә яңадан язмышыгызга әйләнеп кайтыйк әле. Сез Богады мәктәбеннән соң кая киттегез? Аннан мин 2 ел эшләдем дә, минем апамнар, сеңлемнәр университетта укыган. Укый һәм укыган. Ә мин нигә университетта укымаска тиеш? Без бит китап белән тәрбияләнгән, Ленин укыган университетта мин нигә укымаска тиеш? Әйме, ул чагында инде мин булачак тормыш иптәшем белән очраша башлаган идек. Алабуга ул чагында педфакка, Чаллыга укырга кергән идем, документларны бирмиләр. Миңа бит педфактан документны алырга кирәк, университетка алып китәргә кирәк. Шуннан бер барам, ике барам, бирмиләр. Булачак ирем Фаяз китте, ничек кереп алгандыр, мин белмим, документларны алып та чыкты. Без Казанга документ бирергә дә киттек һәм 2 ел эшләгәннән соң мин Богады мәктәбеннән киттем, университетка укырга кердем. Бер ел гына очно укырга кердем. Китап тәрбиясе, без вәгъдә бирештек. Менә мин бер ел торып укыйм, аннан читтән торып укуга күчәм. Кияүгә чыгам. Аннан кияүгә чыгам. Без вәгъдә бирештек шулай. Ә ирегез кем булып эшли? Ирем ул чагында аны биюче Фаяз диләр иде, хәзер дә шулай. Ул Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, ул гомер буе хореограф булып эшләде. Менә Актанышта Агыйдел ансамбле бар. Агыйдел ансамбленең нигез ташын салучы биюче инде ул берсе. Кара син. Без икебез дә сәнгать кешесе. Мин инде сәнгатьне ярата торган кеше. Безгә шул яктан гаиләдә бик рәхәт булды, Замирә. Минем балалар белән ул эшли, анда биегән балалар миндә укый. Без безгә син кайда йөрисең? Син нигә бу бала артыннан йөрисең? Кеше баласы сиңа нигә кирәк дигән сүз булмады. Без икебез дә кеше баласы белән эшләдек. Университеттан соң кая кайттыгыз? Университеттан соң инде мин бер ел университетта укыдым. Яңадан читтән торыпка күчтем. Читтән торыпка күчү авыр булды. Дилара Гарифовна алып кереп бик авыр гына итеп ачуланды Тумашева ул чагында. Кеше урынын алып кердең, кергәнсең бит очныга дип, нигә кереп тордың диеп. Яңадан читтән торыпка күчтем дә кияүгә чыктым һәм эшемне балалар бакчасыннан башладым. Кайда, кайда бу? Актанышта. Актанышның үзендә. Мин шуңа күрә әйтәм, мин балалар бакчасында да эшләдем. Мин башлангычта да укыттым. Мин зур классларда укыттым. Мин этапларны үттем димен. Ләкин кызык итеп әйтәм, мин бүген икеләтә акча бирсәләр дә башлангычка кайтмыйм, өчләтә акча бирсәләр дә балалар бакчасына кайтмыйм. Сүз әйтәсе булмагыз, үземнең киленнәремә, улларыма да әйтәм. Укытучыларга, башлангыч класс укытучыларына ниләргә сүз әйтәсе булмагыз. Тәрбиячеләргә димен. Менә шу аннан соң инде Актаныш мәктәбенә Әлфия Мухаммедова дигән укучым бар иде. Мин аны укыт балалар бакчасында ул килеп эшләп торды да, ул әйтә, Ләйсән апа, син нигә дие детсадта йөрисең дие. Нигә син безгә укытырга килмисең дие. 90 ел бу. Бездә бит шундый менә сез шундый матур сөйлисез дие. Безне нигә укытмыйсыз сез диде. Эш аның әйтүе җитте. Чыннан да Мин мәктәпкә киттем. Мине алдылар һәм шул класска барып кердем. 10 класс ияләр Әлфияләр. Әлфия шуннан университетка китте, журналистика факультетын тәмамлады. Менә үзебездә шундый уңышлы эшли, мин аңа бик рәхмәтле. Һәм шул укытудан инде мәктәптә калдым. Башта беренче мәктәптә, аннары соң менә шушы үзебезнең гимназия, сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернат ачылгач, мине шунда күчерделәр. Башта завуч итеп күчерделәр. Ләкин ул минем эш түгел иде. Мин 3 ел эшләгәннән соң кире үз тулысынча татар теле һәм әдәбияты укытырга кайттым. Тулысынча. Менә Татарстанның халык укытучысы. Менә бу шул кадәр зур исем. Шушы исем тарихын сөйләгез әле. Менә ул ничек булды менә шушы исемнәрне алу? Мин инде сез яулаган грантларны хәтта санап та тормыйм инде. Ул кирәкми дә инде. Әйе, анда бихисап грантлар иясе бит инде сез, әйме, яхшы укытучы, ул иң яхшы татар теле әдәбияты укытучысы. Ул грантлар һәм менә алар арасында менә бу чыннан да теге аерылып тора торган исем бит инде ул. Мин менә ышанырсыз микән сез, мин белмим. Без дүрт туган, дүртебез дә шулай. Сеңлем минем Чаллы пединститутында укыта, педагогия фәннәре кандидаты, доцент. Ә калганнарыбыз бөтенебез дә без гади мәктәптә укытучылар. Без дан өчен, шөһрәт өчен эшләмәдек. Без бүләк өчен эшләмәдек. Башта әле ат казанганы бирергә җыеналар миңа. Киттем Васил Максутовичка, Зуфран Рона мөдиренә. Бирмәгез, зинһар, минем инде РФның исеме бар. Минем инде юбилей медалем бар. Бирмәгез, зинһар, эшләүче кешеләр миннән дә күп димен. Миңа ничә кеше кергәнен беләсеңме, исем сорап ди. Башта ди синең кебек эшләп күрсәтсеннәр, аннан алырлар. Ярар, алдым. Бәй, халык укытучысына яңадан ничәдер елдан соң халык укытучысына. Монда инде район башлыгына ук барып җиттем. Ул чагында Ингел Навафович, аңа шалтыратам. Мәйтәм, бирмәгез әле миңа бу исемне. Мин бит инде лаеклы ялга чыгу алдында идем анда. Һәм хәзер тулысынча мәктәптә 25-әр дәрес алып эшли алмыйм инде мин, чөнки алай ук бирә алмыйм мин балаларга хәзер. Һәм шуннан соң мин тагын нәрсә эшли алам әйтәм. Бу исемне бит тагын акларга кирәк. Акларга кирәк, әйе. Һәм мин бик тели идем, язасым килә иде. Шул кадәр язасым килә, спектакльләрне бик яратам бит инде, театрны яратам инде, бөтенесен беләм, режиссердан башлап, артистлардан башлап. Әмма әйтәм, язып карыйм әле мин. Язып карадым. Менә йөрәк сүре белән аны Әлмәт театры куйды. Мең рәхмәт мин Фәридә Вагизовнага, Әлмәт театрына. Шуннан соң күңел үсеп китте. Менә күңел үсү, хыял канатларына ирек бирү ул 60 яшьтә дә кирәк икән. Фәридә Вагизовна өмет биргән менә шушы әйбер миңа китте, яңадан икенче әсәремне яздым. Ул Кәрим Тинчурин театрында бара. Менә хәзер яратам бетте китте дигән комедия. Һәм хәзер өченчесе, дүртенчесе. Мин аңлыйм, мин драматург түгел. Мин аңлыйм, минем әсәрләр гел куелыр димим, чөнки театрларга керүнең нәрсә икәнен аңладым. Ләкин язасы килә. Минем менә шушы халык укытучысы дигән исемне әле аклыйсым бар. Минем әле кешеләргә әйтер сүзләрем бар, бирәсе фикерем бар. Шулай. Язу дигәннән, менә өстәлдәге менә бу бик саллы, хәтәр генә авыр китап, бу Сәфәрем, бу сезнең туган авылыгызга багышланган. Бу сезнең хезмәтме? Бу апамныкы, апам гомер буе Сәфәр мәктәбендә татар теле укытты, халык мәгариф отличнигы. Һәм безгә шундый әйбер салынган, син туган авылыңа нәрсә белән ярдәм итә аласың, шуны ярдәм итәргә тиеш. Без бит инде укытучы кешеләр акча белән ярдәм итә алмыйбыз андый катлаулы күп акчалар белән. Һәм менә апам Сәитовлар авылны, авылдан чыккан Сәитовлар белән бергәләп шушы китапка тотынды. Менә бу китапның эчтәлеге, авылдашлар язмышы, ул тулысынча диярәк әнә тышына язылган аның Сәитов һәм Хаҗиева Инсия диеп. 8 ел эшләде шушы китапны. Безнең бөтенебезнең дә моңа кулы керде. Корректор буларак, мәкаләләрне эшкәртүче буларак, менә шушы китап, без бу китапка бик зур рәхмәтләр алдык, билгеле. Авыл турында бу хәтле зур китап республикада берәрсендә бар микән әле мин белмим. Бер кечкенә генә авыл турында. Әйе. Зур апам, икенче апам Илүсә гомер буе 57 гимназиядә эшләде Чаллыда. Бик макталып, ничә төрле грантлар алып, ул да атказанганы бирергә җыендылар. Миңа кирәкми диде, ул отказ бирде. Баш тартты. Ул да бик дәрәҗәле укытучы. Менә без сеңлемне әйттем, доцент, менә без бөтенебез кулыбыз керде шушы китапка һәм мин авылыбыз каршындагы бурычны әз булса да үтәдек дип уйлыйм. Менә шушы китап белән. Әлбәттә, ул бит буыннан буынга шушы авылда яшәячәк, әле тумаган, туачак Шушы авыл кешеләре өчен күпме мәгълүмат монда. Бу зур эш, чыннан да зур эш. Китапларга күчкәнбез икән, әле тагын менә күрәм, менә монысы инде чыннан да буыннан буынга күчкән китап икәне үзе үк әйтеп тора. Монысы нинди гарәп Бу безнең Шәйхәйдәр бабамның китаплары, Коръән китаплары, алар бөтенесе дә безнең олы апабызда. Чөнки без берәм, берәм, берәм ипләп кенә басабыз намазга. Киләбез бөтенебез дә, киләбез юлыбыз да, китеп тә тормаган инде. Менә 1894 елгы Коръән китабы. Коръән китабы. Мин аның менә шулай телләп, телләп бетелгән инде ул. Һәм анда тагын 1904 елда басылган чыккан китаплар. Алар бик күп, мин аларны инде бөтенесен дә күтәреп алып та килмәдем. Шулай. Алар бик күп. Э, бабыкай безнең иң кыен вакытларда да баларны саклап кала алган. Әбкәй белән бабкай. Ядкәр. Нәселдән нәселгә килә ул безнең менә шушылай. Аллага шөкер. Нәселдән нәселгә килә торган ядкәрләр дигәндә, менә бу сөлгегә мин игътибар иттем, бу бит матурлык өчен генә түгел, моның да үз тарихы бар, шулай бит. Бу әбекәемнең менә шушы Шәйхәйдәргә кияүгә чыкканда үзе белән алып килгән сөлгесе, үзенең чиккән сөлгесе, бирнәсе. Кара син, бу ничәнче буынга хәтләр җитте бит. Сез моны оныкларыгызга инде тапшырачаксыз. Әйе, әйе, ул менә шушылай тапшырыла, тапшырыла килә. Мондый әйберләр бездә бар, бөтенесен дә теге алып килеп тормадым. Мондый әйберләр бездә бар, билгеле. Һәм менә без хәзер үзебез хыялланабыз инде. Үзебезнең гаилә тарихын гына, монда бит инде бик әз генә кергән үзебезнең тарих. Үзебезнең гаилә тарихын гына китап итеп язарга дигән уебыз бар хәзер. Балаларыбызга, оныкларыбызга истәлек итеп калдырыр өчен. Шулай. Менә балалар дигәннән үзегезнең балаларыгыз турында да сөйләп үтегез әле. Нинди һөнәр белән кызык шөгыльләнәләр инде хәзер бүгенге көндә? Нәрсә белән яшиләр? Безнең ике улыбыз, икесе дә гаиләле, икесе дә эшле. Зурысы инде төзелеш оешмасында эшли, кечесе тагын шушы үзенең эше белән шөгыльләнә. Ике киленебез, дүрт оныгыбыз, Аллага шөкер. Без инде аларның кайтуын, китүен дигәндә. Менә оныклар дигәндә, без һәрвакытта да шушы сорауны күтәрми калмыйбыз. Инде тапшыруыбыз ахырына якынлашканда да бу сорауга җавап ишетәсе килә. Сез гомер буена татар теле әдәбияты укыткан кеше. Балаларыгыз татарча сөйләшәме? Менә бу гомумән яңа яшь буынның телгә карата булган мөнәсәбәте сезне борчыймы? Менә мин хәзер экраннардан алдашып утыра алмыйм. Безнең дүртенче оныгыбыз Ул әле татарчаны авыр. Рус тору урыннары буенча менә рус мөхите балалар бакчасында йөрергә мәҗбүр булды ул, әйе, рус мөхитендә. Ипләп-ипләп кенә аны да өйрәтеп бетерәсе бар. Ә безнең кызларыбыз Чаллыда икенче гимназиядә, Мулланур Вахитов исемендәге татар гимназиясендә, һәм тагын бер улыбыз 5 класска, менә 79 лицей ул, элеккеге төрек лицее. Менә быел шунда укырга керде, әлхәмдүлилләһ. Ә гомумән телгә карата мөнәсәбәтегез, бүгенге көннең теленең торышы сезне ничек, гомумән яшь буынның телгә карата мөнәсәбәте борчыймы сезне? Фикерегез? Искиткеч борчый. Һәм анда гаепне мин яшь буында гына да күрмәс идем, укытучы буларак. Бүгенге программаларда, татар теле программаларында, менә хәзер яңа тагын программалар чыга, тагын яңа дәреслекләр чыга. Ничә ел саен татар теле дәреслекләре үзгәрә, ничә ел саен яңалар чыга. Һәм беләсезме, мин пенсиягә чыгып киттем инде. Татар теле укытучылары, галимнәр һәм язучылар бер өстәл артына утырганны көтеп мин пенсиягә чыгып киттем инде. Көтеп җиткерә алмадым. Минем галимнәргә әйтәсе килә, дәреслек эшләүче галимнәргә, утырыгыз әле татар теле укытучылары белән бер өстәл артына. Әгәр дә утырсагыз, һич сез Гаяз Исхакыйның көз әсәрен 8 класска бирмәячәксез бит. Бүгенге татар баласын, бүгенге мәктәп укучысын бүгенге галимнәр беләлмиләр, белмиләр алар. Белсәләр, шундый матур әсәр Гаяз Исхакыйның көз әсәре, әйме? 8 класска биреләр иде, менә 8 класс кабул итә торган әсәр түгел бит әле ул. Ә ничәнче класска бирде? Һич югы 10-га 11-гә. Ә 10-да 11-дә минем тагын әйтәсе килә. Менә безнең 10-да 11-дә 10 класста, мәсәлән, куелган 2 дәрес татар теле, 1 дәрес әдәбият. Татар телен бәләкәйрәк класста өйрәтеп бетерик инде, 5-тә, 6-да, 7-дә. Биреп бетерик бөтен нигезне татар телен. Биреп бетереп була. Нигә безгә университет программасын бирергә кирәк татар теле дәреслеге эчендә? Ә яңадан әйдәгез әле күчик әдәбиятка. 8, 9, 10, 11 әдәбият укытыйк әле балаларга, без бит телсез калабыз тагын 5 елдан, 10 елдан. Театрсыз калабыз бит без. Нигә шуны аңлап бетереп булмый микән? Әдәбият бирергә кирәк. Ярый ул менә безнең кебек укытучылар, тәҗрибәле укытучылар татар телен алып куябыз да без, укыта идек әдәбият. Әдәбиятны укытырга кирәк. Ә яңа гына институт бетереп килгән укытучы Ничек эшләсен соң ул, каян белсен соң ул? Ул татар телен программа буенча бара да бара инде. Инде. 10, 10, 11 класста ул кәгазь сүзен яза белмәгән икән бала. 5 класста өйрәнмәгән икән. Ул 10-да 11-дә укытып кына кәгазь сүзен яза белми инде. Ә Ак әбинең язмышын истә калдырырга мөмкин. Шулай. Ә матурлык хикәясен истә калдырырга мөмкин. Бирик әдәбиятны югары классларда. Укытыйк әдәбиятны һич югы югары классларда. Минем бөтен теләгем шул. Менә быел тагын стандартлар килгән, ә дәреслексез укыйлар. Татар телен дәреслексез укырга ярыймыни? Татар әдәбиятын дәреслексез укырга ярыймыни? Сезне тыңлагач, менә ниндидер җан авазы ишетелә. Чыннан да җан авазы. Җан авазы белән яздым теге спектакльне дә. Җан авазым менә бер генә вакытка да сыймый торгандыр эфирга да. Әле ул бу мәсьәләләрдә минем әйтәсе килгән фикерләрем шул хәтле күп. Чыннан да, фикерләрегез ишетелсә, әлбәттә, без дә бик шат булырбыз, чөнки тапшыру кысаларында яңгыраган икән бу фикер. Ишетелсә иде, әлбәттә, чөнки һәр икенче килгән кунагыбыз шушы тел мәсьәләсендә борчылуын сиздерә, белдерә. Шулай. Миңа калса, ул җитәкчеләр дә битараф түгелдер. Әлбәттә, алар да ниндидер булса, бу халәттән чыгу юлын эзлиләрдер дип уйлыйм мин, чөнки барыбер дә ул телгә карата игътибар юк дип әйтеп булмый. Бар ул. Ләкин сез әйтмешли, бәлкем бер өстәл артына җыелып, уртак бер фикергә килергә кирәктер. Юк димим. Хәзерге вакытта телгә мөнәсәбәт ул үзгәрә. Ләкин мәктәпне онытырга ярамый. Бүген телне мәктәп, менә шу программалар. Дөрес, дөрес. Дәреслекләр. Рәхмәт матур фикерләрегез өчен. Шул хәтлек бай эчтәлекле тапшыру булды бу. Мине мактану дип кабул итмәгез, чөнки мин үзем дә вакыт-вакыт тамашачы буларак сезне тыңлап утырдым. Әни буларак, бала әнисе буларак, укучы әнисе буларак тыңлап утырдым. Күңел дәфтәремә язып куйган әйберләр күп булды. Әгәр дә инде сез үзегезнең күңел дәфтәрегезгә язып куеп, үзегезгә гыйбрәтле мисаллар алсагыз, без бик шат булыр идек. Исән сау булыйк. Рәхмәт сезгә зур итеп ерак аграларны якын итеп килгәнегез өчен. Иҗат чишмәгез саекмасын. Без сездән бик матур әле киләчәктә әсәрләр дә көтеп калабыз. Языгыз һәм шушы балаларга, мәгърифәткә булган мәхәббәтегез, шушы нур ул башкаларга да юл күрсәтсен, иншалла. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Замирә. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Исән сау булыйк, сәламәт булыйк. Барыбыз да милләтебез өчен горурланырлык һәм милләт безнең белән горурланырлык итеп яшик. Иншалла шулай булсын. Тагын бер атнадан күрешербез. Исән сау булыйк.